Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytты, менә adam balasının күңеле диде, калбы диде, шушы шубхатлар янында дигәндә, шахватлар янында ул бер мәсәлүл калб, мәсәлү риша ди. Калбның мисалы ди бер ни кебек, каурый кебек ди инде. Чөнки каурый, мәсәлән, җил чыкса төрле якка оча, шулай бит. Һәм кешенең дә калбы ди, әгәр дә диндә нык түгел икән, ул шушы каурый кебек җил кайсы якка оча, шул якка оча. Анда килде Коръанчылар, вот Коръан гына хак, хадисне алырга кирәкми дип шубхат сыңдырды икән, әгәр дә ул диндә төпле теге фундамент юк икән, шул җил тарафына очып китәчәк. Монда килде икән инде башка төрле әхилләр инде, башка тармакка чакыручылар. Булар сөйләде икән, моның шулай ук диндә теге ныклык юк икән, көчле база дигәне ул шушы тарафка ярып китәчәк. Һәм менә шуңа да безгә төрле тарафлардан дигәндә, секталардан сак булыр өчен, җил чыккан саен бу якка да бәрелеп йөрмәс өчен, туры юлдан барыр өчен, шушы Аллаһ Тәгалә таләп иткәнчә безгә менә диндә нык булу кирәк.